Исәнмесез, дуслар, онлайн мәктәп дәресләрен дәвамлыйбыз. Бүгенге дәрестә акыллы лампа эксперименты. Ул да булса автоматик светильник. Бу экспериментта яктылык әзәя башлагач, светодиод кабызылырга тиеш. Яктылык көче электр көче белән потенциометр аша бәйләнгән. Схеманы җыйганда фоторезисторны светодиодтан ерак куярга тырышыгыз. Эксперимент өчен кирәк булачак Arduino Uno платасы, макет платасы, 10 килоомга бер резистор, 220 омга бер резистор, светодиод, фоторезистор, потенциометр, тоташтыручы чыбыклары, чагыштырып җыер өчен асылгы һәм макет схемасы. Әйдәгез экспериментның программасын язып китик. Беренчедән, кулланыла торган пиннарга исемнәр биреп чыгыйк. Define LED pin 13. Икенче юл. Define LDR pin A0. Өченче юл. Define pod pin A1. Void setup функциясе. Диод тоташына торган пинны кабызабыз. Pin model LED pin output. Void loop. Без яктырту дәрәҗәсен санап чыгабыз. Әйткәндәй, сез үзгәрүчегә исемен һәм санын бер ук вакытта бирә аласыз. Икенче юл. Int lightness analog read LDR pin. Хәзер потенциометрдан үлчәүне алабыз. Аның белән шартлы караңгылык белән яктылык арасындагы булган аерма күләмен көйлибез. Int threshold analog read pod pin. Логик үзгәрүчене игълан итәбез һәм аңа сон бирәбез. Хәзер караңгымы? Логик үзгәрүчәннәре бөтен үзгәрүчәннәрдән аермалы буларак ике санауны гына үз эшенә ала. Ул да булса хакыйкать инглизчә true яки ялган инглизчә false. Мондый саннар булевый саннар дип аталалар. Инглизчә boolean. Икенче юл. Boolean to dark lightness threshold. Без программа ботакларын кулланабыз. Процессор шартның үтәлешенә карап, кодның ике блокның берсен башкарачак. Әгәр дә инглизчә if бик караңгы булса, икенче юл if to dark утны кабызыгыз. Ягъни лампага ток кушабыз. Икенче юл. Digital write LED pin ötür high. Else. Югыйса яктылык җитәрлек булса, светодиодны сүндерәбез. Digital write LED pin low. Нокта белән өтер. Без программаны тамамладык. Хәзер мин сезгә схеманың ничек эшләвен күрсәтәчәкмен. Игътибар белән карасагыз, фоторезисторны каплый торган булсак, безнең светодиод янып китә. Якты булганда светодиод янмый, әмма ләкин фоторезисторны караңгылата башласак, безнең светодиод янып китә. Без бу дәрестә акыллы лампа җыйдык һәм аны эшләтеп ала алдык. Сезнең дә булып чыккандыр дип ышанып калам. Бүгенгә мин сезнең белән саулашам. Татарча онлайн мәктәпнең киләсе дәресләрендә очрашырбыз.